Илшат, менә син ул спектакльдә дөресен әйткәндә хыянәтче ролен башкарасың. Син бер кызны яратасың, аннан соң кисәк кенә ул икенче кызга китеп барасың. Әйме? Тормышта шундый кешеме син? Нәрсә әйтәсең килә? Тормышта бит инде төрле хәлләр була. Тормышта мин үземчә хыянәтче түгел тормышында. Беркайчан да хыянәт итеп жүргәне юк. Антысы дөрес әйтәм. Бу рольне белмим, әйтәләр бит инде теге русча әйтмешчә человек праздник дип әйтәләр бит. Мин шундый кеше. Мәсәлән, елмаеп йөрим. Кызлар бар аралашып, тегездә монда сөйләшеп, ансысы бераз әйтәм, может, Илназ Мудрашев шуңа карап менә ул рольне биргәндер инде. Ул мен әйткән иде. Манас әйдә спектакльдә, әйдә вот уйныбыз ди, роль бар ди сиңа бик әйбәт, мәйтәм сүзләр күп булмасын. Мәйтәм сүзләр күп булмаса, юк, анда сүзләр күп түгел. Чыннан да, сүзләр күп түгел, анда шаккышлар бик күп, чаккап йөрим инде анда. Беренче спектакльдә да шулай, менә Рифат абый белән Яучылар дигән спектакльдә уйнаган идек. Анда да безнең лауреат булдык, икенче дәрәҗә. Анда да шундый бер роль бар иде, анда да чаклап жүрдем. Аннары üzülгән yüzümдә инде минем баш роль идем. Аны шек сахнаның башында чыктым, ахырына хәтле жүрдем. Бу сахнада анда да шул ике хатын арасында мәхәббәт аңлатып жүрдем. Анда да мәхәббәт таратучы син. Шулай. Спектакльдә менә сахнада шулай туры килде миңа. Мәйтәм шуңа күрә биргәннәрдер инде. Миңа бу рольне дип. Булай тормышымда мин хыянәтче түгел. Тормышта хыянәт итмәгәч, инде хоть спектакльдә килеп булса да хыянәт итсен. Шуңа жүрдем мин. Мәйтәм спектакльдә булса хәтта шунда хыялланып мәйтәм. Булган. Ну, син ул рольне бик матур, бик оста башкарып чыккан. Ишан, шуңа күрә нәрсә әйтәсең килә. Нинди генә роль булса да менә бер дә әйттем, дип, аны бит инде җиренә җиткереп уйнарга кирәк. Сиңа рольне биргәннәр икән, димәк, сиңа режиссер, сиңа шагыйрь тапшырган, һәм син аны кешечә матур итеп башкарып чыгарга тиеш. Риф, менә мин сине бындай хыялый дип белә шундый. Уйлыйсың, бу уйлый менә шушы җире торган диген. Спектакльдә әйтсә шундый хыялый теге, шундый мәхәббәт инде дөньясында йөзеп йөри торган булгач, инде мин сине булай да тормышта шундый уйлаган идем. Синең нинди театраль белемең бармы синең? Шул нигә тукалып китә иде? Син үз рольеңне шул хәтер җиренә җиткереп уста итеп башкарып чыктың син дә. Бүтән Инстаграм, бүтән үзегезнең рольләрегезне башкардыгыз. Аның өчен бит белем дә булырга кирәк. Бәлкем синең театраль белемең бардыр. Дә шул хакта сөйләшергә. Хәерле көннәр, сәмсез. Театр белеменә калганда, шул мәктәптә укыган шакларда инде театрлар куеп җиреп, Золотая маска премияларына лайык булдык инде без. Шул вакыт теге андый югары дәрәҗәләргә менәргә насип булмады, әмма дә ләкин менә шушы халык театрында уйнап, шушы рольләрне башкарып, әйбәтләп җиренә җиткезеп, алдагы тормышта да, киләчәктә дә менә югары дәрәҗәләргә күтәрергә исәп бар. Насип булса, шул мәктәптә укыганда гына ниттек инде теге алай зур җирләрдә катнашкан уйнаган булмаганы юк иде. Шунда булган тәҗрибә белән сез шунда спектакльләрдә катнашып, халыкны сөендерәсез шулай. Шулайрак. Теге дөньяда да шундый бу рольне башкарган шикеллерәк кеше диимме мин үземне, чөнки мәхәббәт дөньясында яшәйсез. Мәхәббәт дөньясында яшәргә тырышабыз, әлбәттә. Ул бит инде рухи азык белән бергә яшәүе күңелле, шуңа күрә шундыйрак булырга тырышабыз дөньяда да, сәхнәдә дә. Киләчәктә без сезне сәхнәдә күрербез дип үмитләнеп калабыз. Алла бирсә. Бу матур кызыгызның исеме безнең Гөлшат. Гөлшат, син сәхнәгә беренче тапкыр чыктың. Спектакльдә беренче тапкыр катнаштың. Минемчә инде син үзеңнең ролеңне бик яхшы матур итеп башкарып чыктың. Киләчәктә тагын шундый планнарың бармы спектакльдә катнашырга? Әлбәттә, андай мөмкинчелек килеп чыкса, катнашырмын дип уйлыйм. Шатымы син сәхнәдә менә рольләр башкарып, халыкны сөендерү? Үземнең ролемне җиренә җиткереп башкардым дип уйлыйм. Киләчәктә, димәк, без сине күрәчәкбез шушы составта, шушы коллективта. Җәй формасында. Безнең тагын бер җегет бар. Бу безнең Рамил абый секретарь. Рамил абый, сез нинди роль башкардыгыз бу спектакльдә? Мин бу спектакльдә ирек ролен башкардым. Ирек инде ул шул хыялы егет,
Аңа эш кушсалар, ул бүтән бердән сәбәп табып эшләмәс дә булсын. Һәм хыялый дигәннәр инде ул күпкә менә президент буласы килә, минем бу спектакль шул хакта инде шундый үзенең хыяллары белән яши торган егет дип әйтәсем килә. Шатамысың bu rol sizga? Бик ошады. Бик рәхәтләнеп уйнадым. Prezident qo'ysa prezidentda bo'lsa emas. Bizning top rolni o'ynashga qiziqib Dilara. Dilara, mana shu spektaklda o'ynab o'g'ri bo'ldimiz ya. Mana sen filmlarda aytsan, aslında bilan menimi spektaklda da o'ynaysan sen. Uch qadar ko'rasiz sen butun yerda da ulgur. Mana shu top rolni boshqarib chiqishga o'g'ri bo'lmadim. Chunki agarda menga sening rolingni taqdim etsalar, men inspektor bilmas, o'sgan menga kerak tugul bu. Bunda millionlar to'lasalar kelmaydi degan. Big over, big javoblar. Rol nendek kechirishlar kechirdim sen bu rolni o'ynagan. Albatta bu rol og'ir edi. Mening ishim og'ir bo'ldi. Oldinroq men bu rolga kirib de keta olmagandim. Потому что men uni anglab da bitirmadim. Qo'ya kelib kirganimda degan. Chunki u qiz ovulga kelib de bitinde bir-birini yaratishgan oraga da kirasi keldi. Lekin nega ul muhabbatdan bosh torttirgan deyishdi unda. Mana repetitsiyalar vaqtida nechib rolga kirib ketdim mening uchun og'ir edi. Sahnaga chiqib xalq uchun o'ynaganda o'zimni ikkinchi turli his etdim. Javoblik, mening ustimda zo'r javoblik deb shunday o'yga keldim. Oxirdan mana oxirgi sahnada men o'ylam, unda qizg'anchga qarshi. Shunga ko'ra u yerda bek uzoq bo'ldim men repetitsiya vaqtida. Nechigrak o'lirga deb planlashtirib yurdik. Finalni nechigrak yasarga, nechigrak kishini ishondirga, shunday og'ir turmushga kelib lekdi degan so'z bitinda oy sonunda. Chunki u ikki yaratgan muhabbatga da kirasida keldi. Андан соң o'zi de baxtli bo'lasi kerak. Oxirdan endi borsida yaxshi bo'ladi deb umidlanib, qizg'anchlikqa qarshi o'lib da ketdi. Shunga ko'ra oxirdan men bu o'yinlar bek og'ir bo'ldi endi, lekin men uni o'ldirib chiqdim deb umidlanaman. Shunga ko'ra mening uchun bu debut bo'ldi deb ayttirganda bo'lar. Chunki sahnaga chiqib kishi oldida o'ynab bek og'ir. U mana filmda tushib, unda kishi sen qaramay, filmda tushasan, bir necha dubl yasasan. Sahnaga chiqib bir topqirgina aytirga kerak, sen bir topqir aytib, yolg'ishmishag'ina kishini ishontirib o'ynab kirib kerak. Dilara, sen bu rol bilan bek yaxshig'ina ruxsat etmishday spravилась, shunga ko'ra biz seni 13-aprel kuni tong kutib qolamiz sahna turida shu komanda bilan. Sizning baribizga da yigitlar, qizlar, men ijodiy o'yinlar tilayman. Har vaqtda shulay sog' salomat bo'lasiz. Yuzingizdan jilmayib ketmasin. Men sizdan bilan bir necha minut bilan o'tirdim. Menga hatto ko'nglimga shu hatto shunday bo'ldi. Sizdan shu hatto yaxshi atmosfera sizdan bilan qo'ymaysizda, o'zingizda kelishibdilar. Mana shu xalqni sevintirib, xalqni dardlantirib, eson sog' bo'lib ishlardan nasib bo'lsin sizga. Endi biz teatrimiz isminden 13 aprel günü bittiğinde bizden uzaşa 60. tapkır spektaklimiz. Sizni o'zimizning spektaklimizda televizyonda shulay ham bizdan chaqirib. Rahmat olsun. Allohga rahmat olsun. Agar ijro bilan bitirdik, sizning spektaklda ishlar bitmaydi, to'g'ri shulay bit. Sizning ko'ngil sondalig'ingizda ishlar bordir. Agar sizlar jizfir dasa aytasiz.